Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ял итү урыннары, спорт биналары, банк бүлекләре юк. Мәләкәс аръягында яшәүчеләрне тагын нинди проблемалар борчый? Эшсезлектән бизнеска Россия эше кадрлар бүлеге үз бизнесыңны булдыруга 145 мең сум бирә. Түбән Кама су саклагычы яныннан балыкчыларны куалары урыны белән безнең калынлыгы 5 см калган. Су һәм җылылык белән тәэмин итү проблемалары, спорт объектлары булмау, әлеге һәм башка сораулар мәләкәс аръягында халык белән очрашу кысаларында күтәрелде. Алдагы елларда микрорайонда нинди үзгәрешләр көтелә? Хәбәрче без дәвам итә. Мәләкәс аръягындагы яшәүчеләр шәһәр җитәкчелеге белән очрашып, үзләрен борчыган сорауларны бирү мөмкинлеген кулдан ычкындырмадылар. Күпләр фатирларда салкын, кайнар су еш тукталып тора дип зарланды. Вы этот вопрос задайте, мы специалисты не зададим, потому что есть соответствующие службы наши, которые этот вопрос рассмотрят. Мәләкәс аръягы спорт объектларына мохтаҗ, бирдә китапханәләр, сәүдә үзәкләре, банк бүлекләре дә юк дип белдерде җыелышта катнашучылар. Моңа җавап итеп, шәһәр башлыгы хоккей һәм фигуралар шоу белән шөгыльләнү өчен ябык боз аренасы төзелүе турында хәбәр итте. Данный микрорайон требует того, чтобы здесь появлялись социально-культурные объекты. Вот я послушал и про 6-й маршрут, и про офис Сбербанка, и про почтовое отделение. Те записки, которые вы написали, я вот сюда к сердцу положил. Вечером жене буду читать, рассказывать, отчитываться, как прошел день. Халык белән очрашуда кабул ителгән һәр мөрәҗәгать тә белгечләр тарафыннан аерым өйрәнеләчәк дип вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Диана Малярова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Алексей Песошин республиканың төрле районнарына тарифлар аермасы мәсьәләсен хәл итәргә кушты. Ул шушы вазгыять сәбәпләрен анализларга һәм төзелеш, архитектура һәм тора коммуналь хуҗалык министрлыгы белән берлектә тиешле тәкъдимнәр әзерләргә кирәк дип белдерде. Тарифлар һәм салымнар һәр төбәкнең инвестицион җәлеп итүчәнлегенә һәм җәмгыятьтә социаль тотрыклылыкка йогынты ясый. Бу хакта республикабызның премьер-министры тарифлар буенча дәүләт комитеты коллегиясенең йомгаклау утырышында әйтеп китте. Кулланучыларның барлык төркемнәре хакимият органнарыннан ресурслар белән тәэмин итә торган оешмалардан тарифларны киметү буенча нәтиҗәле чаралар көтә. Шул ук вакытта без республиканың төрле муниципаль районнарына тарифлар буенча зур аерма күрәбез. Бу бигрәк тә эшәргә яраклы суга һәм канализациягә тарифларда ачык чагыла, диде ул. Әгәр дә сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бизнес ачуда ярдәм кулы сузалар. Үз идеяларын тормышка ашырырга эшмәкәр яки үз мәшгуль булырга Россия эше кадрлар үзәге булыша. Россия эше кадрлар үзәгендә вакансия табудан тыш үз эшеңне дә ачырга мөмкин. Моның өчен бизнес-план төзергә һәм тиешле документларны рәсмиләштерергә кирәк. Бизнес ачу тәртибен, салым хезмәте, пенсия фонды һәм социаль иминiyet фонды хезмәткәрләре белән эшләү тәртибен белгечләр барында аңлата. Важно, конечно, чтобы деятельность была подобрана правильно. Это надо изучить, во-первых, рынок труда, рынок предпринимательский, где ниши не заняты, где переполнен, перенасыщен каким-то видом деятельности, то все, значит, должно получиться. Кадрлар үзәге белгечләре җиһазлар сатып алырга, бина салырга, шулай ук ремонт ясарга да ярдәм итәчәк. Бу максатларга булачак бизнесмен 145 мең 100 сум акча алачак. Барлык шартлар үтәлгән чагында акчаны кире кайтарырга кирәкми. В течение 2 лет наши предприниматели предъявляют в Центр занятости документы уже оплата во все внебюджетные фонды. Это получается налоговые декларации, пенсионный фонд, налоговые выплаты. И в течение 2 лет, после 2 лет с открытия, значит, своего предприятия, мы заключаем с ним акт об исполнении договорных обязательств. Только в этом случае он, получается, выполнил все обязательства по договору. Программа хезмәт җитештерүчәнлеге һәм халыкны эш белән тәэмин итүгә ярдәм милли проекты кысаларында алып барыла. 18 яшьтән өлкән булган һәр эшсез граждан бизнесмен була ала. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Экология һәм табиғат ресурслары министрлығының Камыбуй территориаль идарәсе инспекторлары Шолода пішіра қор үйімін ашықлады. Пішіранган участок майданы 115 квадрат метрні тәшкил етті. Экологлар береді қор пробылары алған, хәзір тикшеру бара. Бұл факт бойынша кішілердің сәлемәтлігіне яки әйләне тирә мұхитке зыяны, ейсе эпидемияға яки эпизоотияға кетірген ғамәл бойынша административ тикшеру алып барыла. Әлігі жер кишәрлігінің милікшісін білгілеу үшін Росреестр Сейчас выясняется степень ущерба, определяется класс опасности снеговой свалки. Нарушитель на данный момент не выявлен. Направлен запрос Росреестра для определения собственника земельного участка. Инспекторами регулярно проводятся рейды, чтобы таких случаев не было и в дальнейшем. Балықшыларны бұздан қуалары Төбен Кама су сақлағышы районын құтқарушылар ойыруша контрольда тұта. Татарстан Республикасы ғадаттан тыш хәлләр министрлігі хабар етуінше, берді урыны білен бұздың қаланлығы не бары 5 сантиметрні тәшкил еті. Қазіргі уақытта бәхетсізлік үшірақларын кесету мақсатынан Йорбы зоналарын патрулляу бойынша ішші түркім шираттағы тапқыр Төбен Бейефнің су сақлау зонасына мониторинг өткерді. Су объектінің Йорбы сақлау полосасында хужалық һәм башқа түр үшшәнлікні ғәмәлге ашыруның мақсус режимін бұзған үшрақта гражданарға 3,000–4,500 сумға қадар, вазифаи затларға 8,000–12,000 сумға қадар, юридик затларға 200,000–400,000 сумға қадар административ штраф қаралған. Бәхетсізлік һәм өлім үшрақларын болдырмас үшін бұзда соқ болу һәм юқа бұзға шықмасқа кеңеш етелер. Хәлекет болған үшрақта бірден құтқару қызметіне 112 телефоны бойынша шалтыратырға мүмкін. Россияда диспансеризация программасы дәвам ете, профилактик медицина текшеру ауруларны ирте ашықларға шул рәвешле үзлегүләрдән һәм ешқына үлемнән сакларга мөмкинлек бирә табиблар. Медицина текшеруе 18 яшьтән алып 40-ка кадәр 3 ел эчендә бер тапкыр, 40 яшьтән соң ел сайын үткәрелә. Барлык процедураларда бушлай диспансеризацияны үтү өчен бары тик шифаханәгә паспорт һәм медицина полисы белән килергә кирәк. Белгечләр анкетаны тутырырга һәм анализларга җибәрергә булышачак. Медицина текшеруен узар үшін диспансеризация елын көту керекме? Біздің диспансеризация 2 түрге бөлінеді. Әгер де сізге 18 еш болса, сіз уже елдан ел уже профилактический медицинский осмотр деген диспансеризацияны өте аласыз. Әгер де сізге 40 еш толған болса, һәм сіздің ешігіз қошылғаштың 3-ке бөлінсе, сіз аңардан башқа диспансеризацияға кірген 10 скрининг обследованияларға да туры келесіз. Диния нәзарәте 2020 елны Татарстанда туган тел елы дип игълан итте. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте пленумының күчмә утырышында имам мөхтәсипләр һәм казыйлар шундый бердәм карар кабул иттеләр. Мөфтият үзенең бу елгы бөтен эшчәнлеген мәчетләрдә татар телле мөхит булдыру, татар телен өйрәтү, татар рухи мирасын популярлаштыру, халыкта милли үзаңның тәрбияләү, милли үзенчәлекләрне саклап калу кебек максатларны исәпкә алып башкарачак. Хәзер җомга вагазлары, иҗтимагый эшлекле дәгъват чаралары, төрле җыелышлар мәчетләрдә татарча алып барыла, халык белән эшләү татар телендә башкарыла. Мәчетләр каршында татар теле курслары оештырыла, махсус дәреслек эшләнде, шәхси татар мөселман мәктәпләре ачылды, татар телендә чыгучы мөселман телевидениесе һәм радиосы, газеталар чыгарыла. Мәчетләр бүген гыйбадат кылу урыны гына булып калмыйча, милли, мәдәни, гыйлем бирү, иҗтимагый, тәрбияви үзәкләргә әйләнде. Татар телен мәктәпләрдә мәҗбүри укыту туктатылгач, аны өйрәтү һәм үстерү дә мәчетләр һәм имамнар җилкәсенә төште. Бу сезгә ишкерәсе соң мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35.